Qozanға 6 алтын битлік қайтты. Татарстанның бір юлы 3 театры дәрежелі милли премияға лайық болды. Нинди бүләкләр, көңілі мезгілләр алдағы өзмабызда. Я рад поздравить Муть Мухаджиры. Вахтанго сәхнәсеннән иң яхшы спектакль драматик театр номинациясында 30-нчы алтын битлек премиясы җиңүчесе игълан ителә. Камал театрының миллионлаган тамашачысы һәм жюри әгъзалары күңелен яулаган «Булганчык еллар», «Мөхаҗирләр» 19-нчы һәм 20-нчы гасыр чигендәге татар дөньясын күрсәтүче тетрәндергеч тарих, Идел буендагы ачлык һәм бәхетле булу теләге. Бу номинациядә төп призга беренче тапкыр милли театр лайык булды. Иң беренче масканы Ментимир Шарипов чалган. Алтын битликне шуннан соң Марсель Сәлимҗанов, шуннан соң Ринат Таҗетдинов. Һәм алар махсус шәхескә бирелә торган маска. Бу инде чыннан да спектакль өчен, иҗат өчен. Димәк, бу безнең Мөхаҗирләр спектакле Россия күләмендә иң шәп спектакль дип санала. Күз алдыгызга китерәсезме, 50 кеше ул спектакльдә уйный. Тирләп, янып, һәм миңа калса, менә Мәскәүдә сәхнәдән дә шуны бөтен мәскәүләргә әйтәсе килде. Бу Камал театрының бердән-бер бүләге түгел. Театрның рәссамы Марина Марьяничка драматик театр костюмнары буенча иң яхшы рәссам эше номинациясендә тиңнәр булмады. Это моя первая золотая маска. Бу минем беренче алтын битлегем. Костюмнарымны еш тамашачыга үтеп керерлек итеп эшләргә тырыштым. Татарстан театрлар актерларының исемнәре һәм спектакльләре бер генә яңгырамады. Әкият Курчак театрының авиаторы иң яхшы спектакль һәм иң яхшы режиссер, Дилүс Хуҗахмәтов иң яхшы актер эше номинациясендә бүләкләнде. Корея театры артистлары Альбина Гайзуллина һәм Булат Гатауллин Мәскәүдә беренче алтын битлекләрен алды. Рөстәм маҗаралары спектаклендә алар 16 төрле роль башкара. Аларның бүләкләре ил язмышын күздә тоткан һәм милли эзләнүләр өчен махсус жюри премиясы. Ниһаять, туган җир туфрагында иң дулкынландыргыч мизгелләр. Җиңүчеләрне спектакль логотипы төшерелгән футболкалар киеп, музыка һәм алкышлар белән каршы алды сәнгать сөючеләр. Миләүшә Мусина, Глеб Беркун, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.